Билимдәге авырту инде бөтен аркалар, аяклар буйлап таралды, температура күтәрелде. Динара берничә көнлек булган хәлләрне шулай искә төшерә. Хәлсезлек буыннарның авыртуы сөйләп аңлата торган түгел ди. Ул коронавируска шикләнеп тест тапшырып карый. Авыру раслана. Хәлсез килеш табибка барасы килми. Төшкән иммунитет белән сәгатьләр буе чират торып, башкаларга чир яктырып йөрүне кулай күрмәдек. Шуңа күрә танышларыбызның киңәше буенча өйдә дәваланып, Аллага шөкер, бу авыруны да җиңеп чыгабыз. Динар кебек өйдә дәваланучылар бездә байтак, һәркемнең үз сәбәбе. Әлбәттә табибләргә барырга кирәк. Бу бит уен эш түгел. Лечусь дома, потому что сейчас очень опасно ходить в больнице. Бара кирәк инде, бармасаң, ни? Белеп булмый. Булмый шулай. Табиблар фикеренчә, халык аеруча көз айларында үз белдеге белән дәвалана башлый. Нинди авыру булса да, эшне хастаханәгә барудан я табибны өйгә чакыртудан башларга кушалар. Обычно человек начинает... Гадәттә кемдер үзендәге авыру билгеләрен таныш кешесенеке белән чагыштыра. Охшашлыклар эзли һәм мөстәкыйль рәвештә дарулар эчә башлый. Организмга көчле тәэсир итүче антибиотиклар куллану бигрәк тә куркыныч. Табибтан башка дәвалану аркасында бактерияләр препаратларга ияләшә, аларны җиңә алмый. Иң башта организм үзе көрәшергә тиеш. Все считают, что антибиотик это от всего. Антибиотик бар нәрсәдән файдалы дип уйлыйлар, ә ул бактерияне генә үтерә. Йоткырган саен антибиотик эчү дөрес түгел. Өлкән яшьтәгеләр гадәттә башка җирләрне дәвалау өчен дә дарулар куллана. Һәм ковид белән бәйле препаратны табибтан сорамыйча эчәләр. Ике дару бергә кушылып, тискәре йогынты барлыкка килә. Дәвалау курсын дөрес башламау нәтиҗәсендә авыру катлаулана гына бу 80% очракта үлемгә китерә ди табиблар. Ковид белән илдә авыручыларны бушлай дарулар белән тәэмин итү өчен Татарстанга федераль казнадан 146 миллион сум акча биреләчәк. Препаратлар табиб контроле астында дәвалаучыларга гына бүленә. Хәзер аларның ничек биреләчәге хәл ителә. Верификация диагноза новой коронавирусной инфекции. Монда төп мәсьәлә коронавирус диагнозын ачыклау. Ул билгеләнгәннән соң авыруларны яшь төркемнәренә бүлеп, Владимир Путин карары буенча дарулар белән тәэмин итәчәкбез. Даруларны һәр кешегә аерым билгелиләр, кемнәндер күреп кенә кулланырга ярамый. Шуңа да даруханәгә барганда иң баштан диагнозны белү шарт. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.